Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири безнең бүгенге чыгарылышты. Маскировка шелтерләре, окоп шәмнәре һәм солдат хатлары. Буа ветеринария техникумы студентлары махсус операциядә катнашучыларга ничек ярдәм итә? Мал асраучыларга дәүләт булыша. Опас районының шәхси хуҗалыклары субсидия акчасыннан ничек файдалана? Тукай дәвамчысы. Гомерен журналистикага багышлаган атаклы публицистны туган төбәгендә зурладылар. Бүгінгі көндә иң актуаль тема булып һава торышы торадыр мөгаен. Февраль айы салкыннары, бураннары белән билгеле. Бөтен кыш буена яумаган кар шушы айда ява. Бүген 8 февральдә синоптиклар кар, буран фаразлый. Секундына 20 метрга кадәр көчле җил, көндез һава температурасы 10 градус салкын. Шулай ук алдагы көннәрдә дә сизелерлек салкынайта. Юлларда көчле бузлавык, кар көртләре, игътибарлы һәм сак булыгыз. Бүген 8 февральдә Россия фәнни көне билгеләп үтелә. Шул уңайдан Республика рәисе Рөстәм Миңнеханов Татарстанның фәнни җәмәгатьчелек вәкилләрен тәбрикләде. Россия фәннәр академиясе 300 еллык юбилеен билгеләп үтә торган агымдагы елда әлеге бәйрәм аеруча зур әһәмияткә ия. Кеше капиталы, яңа белемнәр һәм технологиялар, социаль-икътисади алгарышка этәргеч бирүче бәрәкәтле көч. Нәкъ менә шуңа да 2024 ел Татарстанда фәнни-технологик үсеш елы дип игълан ителде. Фәнни хезмәткәрләргә төрлечә дәүләт ярдәм күрсәтү безнең өстенлекле бурычларыбызның берсе. Республиканың уңышларына һич шиксез безнең академик җәмәгатьчелек соллы өлеш кертте. Технологик бәйсезлеккә ирешү кебек ил өчен гаять мөһим стратегик максатны үтәүгә юнәлтелгән фәнни-техник өлкәдәге сезнең төп казанышларыгыз әле алда дип ышанам дип билгеләп үтте Республика рәисе үзенең котлавында. Башка темаларга. Үзебезнең яңалыклар чыгарылышында без махсус хәрби операциядә катнашучыларга республика тарафыннан төрле яклап гуманитар ярдәм җибәрү турында сөйлибез һәм күрсәтәбез. Район авыллар бу игелекле эштә аеруча актив. Әйтик, Буа ветеринария техникумы студентлары да дәресләрдән соң маскировка шелтерләре, окоп шәмнәре ясый. Әлеге эшнең барышын Буадагы хәбәрчебез Рөстәм Әхмәдуллин да күреп кайтты. Ветеринария техникумы диварларында махсус хәрби операциядә катнашучыларга гуманитар ярдәм әзерләү бер вакытта да туктап тормады. Студентлар СВОга кулдан ясалган мишләр дә, башка әйберләр дә озаттылар. Хәзер җиң сызганып маскировкалар шелтерләре үрәләр. 4нче курстан Рөстәм Гомәров бу эшкә аеруча таләп кушыла, чөнки бер туган абыйсы бүген махсус хәрби операция зонасында хезмәт итә. С того момента, как служба уже прошел год и 4 месяца. Ул бер елда 4 айдан бирле хезмәт итә. Без мобилизацияләнүчеләргә ничек булдыра алабыз, шулай ярдәм итәргә тырышабыз. Студентлар штабының җитәкчесе Фирая Юнусова әйтүенчә, яшьләр кулы белән булдырылган әлеге ярдәмне гуманитар ярдәм җыю штабына илтәчәкләр. Сегодня мы со своими студентами. Студентлар белән без бергә акциясына кушылабыз. 6 февральгә кадәр барлык шелтәрләрне, шәмнәрне тапшырабыз. Шулай ук солдатларга якыннары язган хатларны да туплап җибәрәчәкбез. Студентлар кыска гына вакыт эчендә 3 маскировкалы шелтәре, йөзләгән окоп шәмнәре әзерләгәннәр. Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Ватаныбыз язмышына битараф булмаган кыюлык, батырлык күрсәтергә, ватаныбызны якларга әзер булучыларны батыр контракт хезмәтенә кабул итү үзәгендә көтәләр. Ул бер тәрәзә принципы буенча эшли. Исегезгә төшерәбез, контракт төзегәндә бер тапкыр түләнә торган акча күләме 195 мең сум, махсус операция зонасында булганда ай саен 210 мең сумнан башлап түләү каралган. Мобиль сайлаучы механизмы эшенең беренче атнасында гына да аның мөмкинлекләреннән 3726 кеше файдаланган. Бу хакта Республика үзәк сайлау комиссиясе рәисе Андрей Кондратьев сөйләде. Мобиль сайлаучы сервисы ул теркәлү урыны буенча түгел, фактагы тору урыны буенча тавыш бирү мөмкинлеге. Сайлаучы алдан ук тиешле гариза бирсә, уңайлы урында тавыш бирә ала. Моны 11 мартка кадәр Дәүләт хезмәтләре федераль порталында, күп функциялы үзәкләрдә яки территориаль сайлау комиссиясендә шәхси кабинет аша эшләргә мөмкин. Участок сайлау комиссиялары гаризаларны 6 марттан кабул итә башлый. Чыгарылышыбызны авыл хуҗалыгына багышланган авыл сулышы сәхифәсе белән дәвам итәбез. Биредә авыл хезмәтчәннәре алар җитештергән продукция, гомумән республикабызны азык-төлек белән тәэмин итүчеләр турында сөйләрбез.
Hayırlı ertə, efirdə Oğul Suluşı səhifəsi sizin bilən min Dinə Nişmedinova. Uzğan atnada biz Oğul Xuşalığı həm Ozıq-Tülük Ministerliğinin kengeytilgən kollegiyası turunda siləyən idik. Bugün isə Tat Agro Expo'da uzğan 6-cı məxsuslaşdırılған көрgəzmənin nəticələri bilən yaxınraq tanışdırıb uzarbız. Bu il biridə Россия tibəklərindən həm şit illərdən 250-dən artıq kampaniya üz qazanışlarını təqdim etdi. Көргәзмәдәге bu ay ekspozisiya белән якынрак танышу барышында авыл хуҗалыгы өчен заманча техника, агрохимикатларга һәм ашламаларга кытлык юк дигән нәтиҗә ясалды. Биредә дустана илләрдән килгән авыл хуҗалыгы агрегатлары да безнең эшләнмәләрдә бар иде. Данный культиватор ничем не уступает аналогичным импортным агрегатам, поэтому спрос очень хороший, большой. Мы довольны. Башка киштәләргә күз салсак, биредә агрохимикатлар, ашламалар тәкъдим ителгән. Аерым игътибарны үз мәшгуль һәм фермерлар күргәзмәсе җәлеп итә. Биредә сыр, колбаса, тәм-томнар һәм үзенчәлекле эшләнмәләр бар. Берәүләр виноград сөягеннән хәләл һәм бик файдалы эчемлек җитештерә. Очень хорошие показатели для сердечно-сосудистых заболеваний, очень хорошие показатели вот именно для диабетиков, у кого давление, хорошо давление нормализует. Коллегия утырышында исә игенчелек, терлекчелек сыйфаты һәм техниканы чәчүгә әзерләү турында тәфсилле сөйләшү булды. Нам необходимо выполнить плановый показатель по производству с увеличением качества и маржинальности продукции. Безгә терлекчелек тармагында малларны сыйфатлы азык-төлек белән тәэмин итәргә кирәк. Техниканы вакытында кыр эшләренә өлгертү шулай ук төп максатларның берсе. Техника ремонтлау өчен 5,6 миллиард сум кирәк. 2,5 миллиард сумлык запчастлар алынды инде. Быел техниканы кыр эшләре өчен 1 апрельгә кадәр әзерләп бетерергә җыенабыз. Шулай коллегия утырышында хайваннар өчен куркынычсыз һәм нәтиҗәле вакциналар, препаратлар җитештерү турында да аерым сүз булды. Әлеге тема Россельхоз үзәгенең контролендә тора. Яшерен батырын түгел, узган ел Лениногор шәһәрендә кышчылык фабрикасында кыш авыруы табылды. Һәм Әтнә районында 5,000 ярым баш мөгезле эретерлек юк ителгән иде. Разрабатываем современные и качественные вакцинные препараты. Сыйфатлы вакцина препаратларын ясыйбыз. Бу мөгезле эретерлекләрне, дуңгызларны, кошларны, йорт хайваннарын вируслы йогышлы авырулардан саклау максатыннан уздырыла. Республика рейсы осызыклаганча без хайваннар авыруын булдырмаска тиеш. Мы крупный животноводческий центр страны. Если мы, как в Атнинском районе, вот одна история 60 тонн молока минус, это некоторые районы 60 тонн молока в день производят. Это очень серьезно. Все необходимые мероприятия, Марат Азарович, все необходимые мероприятия, уважаемые главы, другого нет. Мы огромное количество завозим животных, и в то же время много мероприятий, конечно, не выполняется с нашей стороны. И завоз надо жесточайшим образом. Обновление, оно будет, но все должно быть под контролем. Коллегия озағында иң яхшы механизаторларга, агрономнарга, машина белән сыер саву операторларына лайыклы бүләкләр һәм рәхмәт хатлары тапшырылды. Казан дәүләт аграр университеты студентлары хәзер Белоруссия техникасы белән якынрак таныша ала. Югары уку йортында Гомсельмаш уку аудиториясы ачылды. Укулар техника белән җентекләп танышуны үз эченә алачак. Позволяет сблизить учебно-теоретический учебный процесс. Әлеге хезмәттәшлек студентлар өчен бик кирәк. Чөнки алар теоретик белемнәр белән генә шикләнеп калмыйча, үзләрен практикада да сынап карый ала. Гомель шәһәрендә үтәчәк практика турында да безнең сөйләшү булды. Казан аграр университеты һәм завод җитәкчеләре рәсми рәвештә хезмәттәшлек итү турындагы килешүне имзаладылар. Ишәйкене студентлар Беларусь комбайннарында эшләп карый алачак. Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы да әлеге яңалыкны хуплады. Техники, и есть такая возможность потрогать, пощупать. Студентлар үз белемнәрен заманча техникада тикшереп карый ала. Шул исәптән техниканың 60% Беларуста җитештерелә. Уку кабинетларында барлык уңайлыклар да булдырылган. Бу атнага авыл хуҗалыгы тармагына бәйле яңалыклар шулар иде. Мин Динә Нишмединова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам.
Республикада ауыл хуҗалыгына кагылышлы төрле дәүләт программалары гамәлдә. Чираттагы видеозмабыз да Опас районының Кызылтау авылында яшәүче Әлфинур Шихапова турында. Үз хуҗалыгында ул 5 баш савым сыеры асрый. Узган ел дәүләт программасы нигезендә 16-га 5 метр үлчәмдә каралты төзеп, авыл хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан аңа 300 мең сум субсидия күчерелә. Авыл җирлегендә булдырылган әлеге мөмкинлек турында тулырак алдагы язмада. Кызылтау авылында яшәүче Әлфинур Шихапова үз хуҗалыгында күпләп мал-туар, кош-корт асрый. Көнем иртәнге 5-тә башлана дип уртаклаша ул. 2023 елда программа нигезендә 5 сыерга исәпләп каралты төзегән. Авыл хуҗалыгы министрлыгыннан 300 мең сум күләмендә субсидия алган. Сарайыбыз искергән инде. Менә шуңа инде яңа сарай эшләдек. Менә шушы программага кирергә уйладым. Кирәкле программа дип әйтәм инде. Менә яшьләр өчен бигрәк файдалы инде, уңайлы инде. Менә хөкүмәт бирә бит инде шул акчаларны. Программа бик кирәк нибер. Кеше әзәя башлады. Уже ерлектәрдә кеше кими. Вот шунысы бу программа күптән 15-20 ел кирәги. Әлфинур Шихапова бүгенге көндә кайнанасы белән яши. Ире мәрхүм. Бер улы Казан шәһәрендә, икенчесе Әлфис Шихапов махсус хәрби операциядә. Ул йөрәккә ничек түзеп бетәргә, эш белән онытылам, өмет белән яшим ди ул. Менә шушы терлекләр яннан башлана келем. Савам, ашатам, сөт бирәбез. Менә шулай итеп алар белән инде эшкә барам. Штага каштаган шулар белән менә шулай көнем узып китә инде. Эш белән. Ялга инде менә семьясы белән балалар кайта. Алар бүтәнсен булышып китә инде, Аллага шөкер. Программа буенча төзелгән торакның үлчәмнәре 16 метрга 5 метр, агачтан ясалып, калай белән тышланган. Кызылтау авылында 2024 елда да сыер асрап яңа торак төзәргә 300-600 мең сум субсидия алырга планлаштырган гаиләләр бар. Алия Галиуллина, Гөлнара Сәнгатуллина, Гадел Галиев, Татарстан яңалыклары, Опас районы. Федераль әһәмияткә ия мәдәни мирас объекты дип табылган Казанның Әл-Мәрҗани мәчете быел төзекләндереләчәк. Аерым алганда мәчетнең элеккеге тарихи кыяфәтен кире кайтару күздә тотыла. Моннан тыш, манаралар һәм мәчетне әйләндереп алган металл галереяларны, тарихи территорияны төзекләндерү планлаштырыла. Исегезгә төшерәбез, мәчетне соңгы тапкыр 2005 елда яңартканнар иде. Әл-Мәрҗани мәчетен саклау буенча проект документлары дәүләт тарихи мәдәни экспертизасының уңай нәтиҗәсен алган инде. Шушы көннәрдә танылган журналист, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Риман Галимхановның Арча шәһәрендә 75 яшькә багышланган юбилей кичәсе булып узды. Язучы халкыбыз өчен милли матбугатта 50 елдан артык, ә телевидениедә 20 ел хезмәт куйган. Арча сәнгать мәктәбендә юбилярны котларга аның иҗатташ дуслары, якташлары җыелган иде. Арчадан хәбәрчебез Миләүшә Мусин репортажы. Гомер җыр булала ул таба алсаңыз киен. Риман абый Галимханов үз кин журналистикада топкан һәм инде күп еллар гәҗит укучыларын мәгънәле мәкаләләре белән сөендереп тора. Гел моторлыкны, яхшылыкны күрә белергә кирәк. Мин күңелсез уйларны үземнән итеп җибәрәм. Мин иң яхшы әйберләрне күрергә телим тормышта. Һәм шуларга омтылам. Иҗатка ырлык гаиләдә салына. Риман Галимхановның әти-әнисе иҗатка гашык булган гаиләдәге 5 балада гармунда өздерә. Сәхнәдә гармун сыздырганда Риман абый биеп китә алмавына сукранып та куйды. Аяклары авыртканга таякка таянып йөри. Дәүләт телевидениесында эшләгәндә Риман әфәнденең күп кенә милли тапшырулары дөнья күргән. Затлы кешенең аның эшләре дә затлы була. Менә уйнагыз гармуннар дигән без бүген безнең телекомпания алып бара торган тапшыру, затлы тапшыруның башында Риман абый торган, Галимханов. Нәкъ ул башлап җибәргән. Димәк ул тыймлаган татар халкының гармун нәрсә икәнлеген. Гармун бөтен татар халкының җаны, күңеле ул. Менә шул вакытлар үткәч тә җуелмый торган кыйммәтләр турында вакытында әйтә белә торган кеше. Тарихи мизгелләр. Риман абый Алмаз Хәмзин һәм Әсгать Хисмәт сәхнәдә Арча киен җырлап күрсәтте.
Алмаз абый Хәмзинне беренче тапкыр сәхнәгә чыгаручыда Риман Гыйлемханов икән, аларның ныклы дуслыгы күпләргә үрнәк булып тора. Аңа карыйсың яшисе килеп китә. Ул менә бүгенге үзенең кичәсендә дә менә халыкка үзенең менә шушы кичәсе белән ниндидер зур рухи рәхәтлек бирде, сәламәтлек бирде. Шагыйрь Зиннур Мансуров Риман Гыйлемханов белән студент елларыннан бирле дус икән. Аңа ышансаң, Риман абыйны аннан да яхшырак белүче юк. Бу гаиләгә, бу нигезгә һәр вакытта да Казаннан әдәбият, сәнгать әһелләре кайтып йөри иде. Менә Риман шушындый шартларда үсте. Мондый җылы кичәләргә тамашачылар сусаганы күренеп тора, әмма Риман абыйның башта юбилейын уздырасы килмәгән булган икән. Шушы якка бик бурычлы дип саныйм гомер буе, һәм шулай булачак та. Чөнки инде күпме язмышлар бар, шундый туган яклардан китәләр. Ул бер тормыш дигән зур өлкәдә бер сәяхәт кирәк дип кабул итәм, яны читкә китүне. Бары кеше үз ягына кайта, һәм кайтырга тиеш тә. Безнең монда рухи бишегебез Арчада минем өчен. Риман Гыйлемхановның әнисе Дания ханымның шәҗәрәсе турыдан-туры Тукай нәселенә барып тоташа. Тукайга кагылышлы хатирәләр эзләп, Кытайга кадәр үз машинасында 20 мең чакрым юл узып, сәяхәтнамәдә язган ул. Миләүшә Мусина, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Тиздән Галиаскар Камал театры сәхнәсеннән үзләренең матур эшләре белән телгә кергән Әлмәт театры спектакльләрен карау мөмкинлеге туарга тора. Бу турыда тәфсилләбрәк сөйләшү өчен без бүген студиягә театрның директоры Фәридә Исмәгыйлеваны чакырдык. Актуаль әңгәмә сәхифәсен журналист Миңназыйм Сәфәров алып бара. Хәерле көн, Фәридә ханым. Исәнмесез, хәерле көннәр. Әлмәт театрының республика күләмендә вакыйга булып тәфсилләрлек спектакльләр куюына без инде күнегеп беттек бугаймы. Монда сез ничек уйлыйсыз? Нинди фактор төп рольне уйный? Сез нефтчеләр янында якынрак булуымы ул? Әлмәтләрнең театрга мөнәсәбәте аерым булуымы әле башка бер фактормы монда? Әлмәт театры бит инде ул элек-элекедән менә безнең театрыбызга шушы елны 20 мартта 80 яшь тула. Элек-электән менә мин кичкенә чактан бирле үзем Әлмәт театры йогынтысында үскән кеше буларак, ул шул кадәрле көчле театр иде, аның шундый көчле артистлары бар иде, шул тамырларны булганга дип исәплим мин үзем беренче чиратта. Аның тарихындагы режиссерларны гына әйтеп үтү җитә, Гали Хәсәенов. Менә мин ул вакытта бөтен премьераларны карап бардым. Ул 6-нчы иде Әлмәт театрының, дип әйтәбез. Аннан соң Закепа Туишева исемнәре. Һәм артистлардан Дамира Кузаева исеме, Луиза Султанова, Луиза апага шушы көннәрдә 80 яшь тулып үтте. Камила абый, ул инде легендалар бит ул. Әлмәт театрының легендалары да бар. Һәм алар безнең белән бергә эшләп торалар, иҗат итәләр. Һәм без яшь көчләр туплый алдык соңгы 15 елда театрыбызга. Менә алар шундый да ныклы булып килеп, бер ташкын булып килеп керделәр театрга. Шуның белән без инде ниндидер үсеш кичерәбез. Әлмәт театры Казан тамашачыларын нинди спектакльләр белән сөендергә җыена? Әйбәт спектакльләр белән, әйбәт спектакльләр. Бу ике спектакль Гаяз Исхакыйның ул әлләммәгән инде әсәре буенча эшләнгән инсценировка инде бу. Икенчесе Туфан абый Миннуллинның Ат карагы спектакле. Ул әлләммәгән идене без инде алып килдек Казанга 2 мәртәбә. Аншлаклар белән карадылар Казанлылар. Аншлаклар белән карадылар Казанлылар, Аллага шөкер. Әле мин Салават Зәкиевичнең әйткән сүзләрендә хәтерлим. Әле ул миңа яңадан да шалтыратты. Ничек гаиләмне алып килим икән, тагын кайчан кайда сезне күреп була дип уйланмаган иде буенча. Миңа аның бәясе шулай ук бик кыйммәтле, чөнки ул абсолют театраль кеше икәнен беләм мин аның. Һәм аннары Нәүрүз фестивалендә уйнадык узган ел. Хәзер инде менә гастроль кысаларында алып киләбез. Айдар Җаббаровның икесе дә спектакльләр өйләнмәгән иде дә, Ат карагыда. Ат карагы әле беренче тапкыр килә Казанга. Менә бу спектакльләрне берничек тә калдырырга ярамый Казанлыларга да, кунакларга да. Шуңа күрә мин инде бик үтенеп тә сорар идем, һәм гомумән чакырыр да идем, һәм гомумән әйтер идем, киңәш итәр идем. Буларны калдырмагыз сез, кая бармасагыз да бармасыз, ул көнне мәләкәм безгә килегез. Фәридә ханым, менә Айдар Җаббаровның сез әйткән Ат карагы шулай каршылыклы фикерләр тудырды, әйме? Әлбәттә, бөтен кешегә ярап булмый, ләкин бу чакта сезнең фикерегезне беләсем килгән.
Минем фикер уңай, үзебез куйгач ничек минем каршылыклы фикерләр. Бәхәстә генә туа, хакыйкать шулай бит инде. Шуңа күрә каршылык булуы мөмкин. Әмма ләкин мин бүгенге көнгә гел гаҗәпләнеп туя алмыйм инде хәзер. Менә дигән кебек нәрсәне дә хәзер берәү гел бөтенләй кабул итмәй башлады. Шул хәтле бәрелеш, кискен бәрелеш. Бер чиктән икенче чиккә тайпылыш бар. Инде менә шушындый әйбер, әмма ләкин от карагы мәсьәләсендә ул булайрак тора инде. От карагын Туфан абый бит инде 80нче елларда язып, ул Камал театрында күпмедер барып, төшеп калып, әйе, мин аны сораштым, Камал артистларынан менә Илдар абый Хайруллинны да сорадым, Шәүкәт Биктимиров булган төпрелдә, әмма ләкин бармаган. Аның сәбәпләре дә күптер инде. Бөтен нәрсәдә гел уңышлы гына була алмый бит инде андый берләр. Әмма ләкин Туфан абыйның кулы тигән һәр нәрсә ул инде, мин әйтәм, сыйфат билгесе белән иде. Шуңа күрә Туфан абый бит инде ул бит үзе дә бу Шәкүр Карак тарихын архивларда өйрәнеп, менә бик күп утырып, бик шулай язылган әсәр ул, әмма ләкин бүгенге көндә аны режиссер күпмедер үзгәрешләр кертергә, үзгәреш тә дип әйтмим мен. Яшьләр күзлегеннән карарга кирәк. Ниндидер менә заман чалыштырган, ниндидер шундый элементлар кертергә кирәк тапкан икән, димәк ул шулай килеп чыкты. Спектакль бик матур бара, сүз дә юк, ул шундый 13 егетнең энергетикасы бит анда бер хатын-кыз да уйнамый бит ул спектакльдә. Шуңа әйтәм инде, от карагының каршылыклы фикерләре булыр аның. Нигә менә нәкъ гел Туфан абый шагына түгел ул дип. Гомумән тарихында үзгәртелде дип тә мин хәтта санамыйм. Шул банда тарихы, ул банданың нәрсә белән язмышын төгәлләгән билгеле. Тарихтан 26нчы елда Совет власти карары нигезендә атылалар бит инде алар. Күбесе һәм шул исәптән Шәкүрдә. Туфан абыйның рухшат булып атагандыр. Чөнки Туфан абый бит сезнең театр өчен ят кеше түгел ул. Аның премия алуы да сезнең театрдан булды. Сез аны башка спектакльләрендә куйдыгыз. Шуңа күрә монда миңа калса аның рухшат була торгандыр дип уйларга кирәк. Әйе, мин дә аның өчен шат сүз дә юк. Туфан абый белән дуслары их барыбыз да. Әлмәт театр үзегез әйткәнчә быел үзенең юбилей елына керде, яме. 5-7 премьера күрсәткән Әлмәт театр быел әзрәк кенә серләрне күрсәтәсезме? Нәрсәләр эшләргә җыенасыз? Менә бу көннәрдә башланды яңа спектакль. Өстендә эш Александр Далматов куя. Ул куя кино спектакль. Бу безнең өчен яңалык. Мондый жанр юк иде бит әле. Ни өчен шулай булды? Чөнки ул Фәхрине үтереп ташладылар романын язды Равил Сабыр. Ул конкурста катнашып өченче урын алган бит инде җиңде. Пьеса язды менә хәзер. Хәзер бергә эш бара драматург белән бергә режиссерның. Хәзер менә кино съемкалары өлешен башлыйбыз. Роман кысаларында гына әйберне бер спектакль генә сыйдырып бетерү мөмкинлеге булмады. Шулай төзелгән ул әсәр. Менә шуңа күрә Саша белән сөйләштек тә, мин мөрәҗәгать иттем, әйтәм, Саша, әйдә, менә шундый эксперимент ясыйбыз. Менә синнән булыр ул дип. Аллага шөкер, хәзер инде кемнәр куячагы да билгеле, кемнәр эшләячәге дә билгеле, артистларыбыз да билгеле. Март аенда премьера булыр дип көтеп торабыз. Бу беренчесе, икенчесе Казакъстаннан киләчәк Алибек Әмербек улы дигән яшь режиссер. Мин аны Казакъстанда узган ел халыкара фестивальдә күреп кайтып, аның эшен Дон Кихотны карадым. Мин гашыйк булып, аны чакырып кайткан идем. Ул килергә җыена менә март башыннан Ргаил Зайдулланың хан һәм шагыйрен куябыз без аның белән. Һәм аннан соң Илгиз Зәйниев көтелә, һәм аннан соң тагын бер комедия көтелә. Менә шулай эшләп торабыз, Аллага шөкер. Субханалла, планнарыгыз зурдан, алар тормышка шатаган булсыннар. Тамашачыларыбызга табыркат исезләрне төшерсәгез иде, үзегезнең гастрольләрнең вакытын. Бик рәхәтләнеп, хөрмәтле тамашачылар, Әлмәт театры спектакльләрен күрми калырга һич ярамый дип әйттем һәм шуны кабатлыйм. 18 февраль ул әле өйләнмәгән иде. 19 февраль дүшәнбе ат карагы. Рәхим итегез, без сезне көтәбез. Рәхмәт. Җавапларыгыз өчен исәнлектә күрешик. Рәхмәт сезгә, Виктор. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге яңалыклар чыгарылышы тәмам. Берничә минуттан соң эфирны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Мин Чулпан Әмири сезгә хәерле имин көннәр теләп бүгенгә сау булашам. Иртәгә 9 тулып 15 минутта очрашырбыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.